TV. Сәлам дуслар, Татмос ТВ телеканалында Татар эстрадасының иң кайнар яңалыкларын үзендә туплаган шоу-биз тапшыруы. Бу атнада булган кызыклы хәлләрне искә төшереп, шоу-бизнес эшенә чумыйк. Минем исемем Фәннур Фатыйхов һәм без башлыйбыз. Татарстанның атказанган артисты, алтын тавыш иясе Филус Кахиров гаиләсендә сөенечле хәбәр. Филус Хаманың тормыш иптәше Эльмира Lexus маркалы автомобиль иясе булды. Хуш киләсең Шибәркәй дип Instagram битенә фотосурәтне иң беренчеләрдән булып җырчының хатыны урнаштырды. Филус исә тест-драйв кына үтәсебез килгән иде. Бер яшибез бу якты дөньяда, кинәттән аларга булдык дип үз эмоцияләре белән бүлеште. Машинагыз ватылмасын, юлларда һәр вакыт яшел утлар гына булсын диләрме әле? Кахировлар гаиләсен чын күңелдән котлыйбыз. Илназ Сефиуллин тормышында күптән көтеп алынган хәл булды. Үткән ялларда җырчы һәм аның тормыш иптәше Айгөл тәүге тапкыр әти һәм әни булдылар. Кечкенә кызчыкның исеме Алилә 3 кг 600 грамм, буе исә 52 см. Бәхетле һәм сау сәламәт бала булсын. Яңа сезон дигәннән концертларга бу елны стартны театраль солянка бирәчәк. Проектның төп режиссеры Гөлназ Сәфәрова безгә күп кенә серләрне ачты. Мәсәлән, бу елны театраль солянка Зәңгәршәл ремейк исеме астында узачак. Булат ролен Илназ Бах, Мәйсәрә ролен Ландыш Нигъмәтҗанова башкарачак. Илсаф Мулла, Ләйсән Гыймаева абыстай. Бик кызык тамаша булырга охшап тора. Димәк, премьераны көтәбез. Салават Фәтхетдиновның концертыннан соң Салават абый Филус Кахиров белән Татарстанның халык артисты Әлфия Авзаловага чәчәкләр китергән. Әлфия апаның соңгы елларда яшәгән өе диварында аңа багышланган хәтер тактасы эленеп тора. Җырчыларыбыз баш ияргә дип әлеге такта янына килгән видеоларны сез Салават абыйның һәм Филус Кахировның Instagram аккаунтларында күрә аласыз. Татмос ТВ телеканалы яңа сезонга әзерләнә. Сез яратып карый торган тапшырулар үз урынына кайтачак. Тәмле көрәш тапшыруын инде төшерә башладылар. Узган елны кебек үк бу елда да җырчылар тамашачылар белән Кукмара табасы өчен көрәш алып барачак. Әгәр дә синдә кызыклы һәм оригиналь рецептлар бар икән, син аларны әлеге адрес буенча юллый аласың. Яз, кем белән, бәлки Кукмара табасы нәкъ менә синеке булыр. Байбулат сезгә адашы Булат Бәйрәмов белән шәп репортаж әзерләдем дигән иде. Карап карыйк әле. Хәерле тәүлек вакыты, хөрмәтле дуслар. Татар эстрадасында җырчылар күп, татар шоу-бизнесында алып баручылар да җитәрлек. Менә җырлый торган алып баручылар күпкә азрак. Менә шундый сирәк сортның берсе ул да булса, танылган шоумен, Татар радиосының экс алып баручысы, 3 кыз бала атасы Булат Бәйрәмов. Инде бүген без минем адаш белән рәхәтләнеп Фан 24 үзәгендә атна буе җыйган битләребезне кыеп кайтырбыз. Әйдә, безнең белән. Дуслар, нихаят без менеп җиттек Фан 24 үзәгенә. Хәзер рәхәтләнеп ял итәчәкбез. Минем янәшемдә Булат Бәйрәмов. Булат абзый, сәлам, ничек хәлләр? Сәлам алейкум, Аллага. Адаш абзый дип әйтәм инде, диме? Әйт әле, монда элек шушында килгәнең бар идеме? Бар, әлбәттә бар. Бу ачылган вакытта гына безнең балалар белән килгән бар, үзебезнең килгән бар. Гомумән радио белән килгән бар иде кебек. Хәтерләсәм, теге ялгышмасам инде. Гомумән булган бар. Иң яраткан аттракцион монда, иң ошаткан аттракцион инде иде. Так. Боулинг эше инде миңа. Так. Айра хоккей кызык. Һәм менә бу үгез. Радео дип аталамы, белмим нәрсә дип аталалар. Үгез дип аталган татарларда. Үгез дип аталган татарларда. Үгез аттракционы. Менә гомумән алганда соңгы тапкыр шәп итеп качан ял иткән идең? Ай, хәтерләмим. Шәп итеп ял итү синеңчә нәрсә ул? Кемне өчендер балык тоту бит, шулай бит. Синең өчен нәрсә ул? Балыкка барган булды. Минем өчен шәп итеп ял итү. Иртән торып, чынлап та бер йоклап сәгать 9-га хәтле. Иртән торып, йоклап, име? Менә. Уянып, теге сәгать 9-га хәтле йоклап, йокы туйдырып, аны соңга киренгәннән сәдер ишек алдына чыгып, анда әсәдер
Qıştırdап жүру, һәм монша ягып җибәрү, шашлык кыздыру, кунаклар килү, һәм пылау пешереп, шашлык ашап, монша кирип ял итү менә. Иң яхшысы шул. Менә монда шашлык та, кунаклар да, пылау да бар монда, боулинг бар монда, аэро хоккей бар монда, менә теге үгез. Тукта, монда пицца бар. Син пицца белән сөйлисеңме бүген, юкмы? Сөйлибез, әлбәттә. Менә бигрәк тегәни бу. Нәрсәле? Шустрый. Буара кирәк бит. Син электор шунда идең әле. Яра дуслар, без башлыйбыз. Булат Байрамов, шоу без киттек. Дуслар, үгез дип сөйләнә башлады. Булат Байрамов. Һәм инде хәзер кирип көч сынашачак әлеге үгезгә каршы. Менә үзегез карагыз, рәхим итегез. Ничек син? Монда куйган рекорддан күпме иде? Хәтерләмиш. Менә хәзер белербез. Хәзер рекорд булырмы, рекорд булмасмы? Әле менә дә алмый ул үзе. Өч секунд, әйбәт. 3 секунд. Әле тагын 3 попытка. Үгезләр ягына кайтасы килә башлады. Авылдагы. Чоты бу әллә нинди үгез. Бу шәһәр үгезләре бигрәк. Явыз. Тагын бер попытка иде. 2 тапкыр 3 секунд булды. Хәзер күпме булыр микән? Тапкыр 3 секунд. 3. Синең яраткан саның 3 попытка булды һәм өчесендә дә 3 секунд Булат Байрамовта. Менә хәзер минеке күпме булыр микән, яме? Дуслар, инде мин хәзер шоу-биз тапшыруның алып баручысы роленә кердем. Һәм минем коллегам, дустым, менә бу яшь җегетебез Бай Булат. Ничек сикереп утыралар, ничек? Баска шап килимме? Ярар, минеке 3 секунд тиен әйдә. Син аңладыңмы? Әйдә, 1, 2, 3. Шлепа кигәч булдыра ул. Бай Булатта көч. Әйдә, ого! Давай 5. Рекорд 6 секунд. Бу бит фантастика, Булат, молодец. Менә бит шлепа кигәч, Кара, киригә әйләндер әле шлепаны. Я, булай дөрес түгел. Вот! Менә булай хәзер. 12 секунд булачак. Җиде секунд, бер бишле, молодец! Күренеп тора, Фан 24-ның даими кунагы Бай Булат. Клянусь своей треуголкой дип әйткән ди Барон Мюнхгаузен. Әйдә, но! Син минем рекордка кайттың. Безнең каршыбызда менә 5 баскетбол тубы, 2 катнашучы һәм сез хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Без хәйрләшеп карыйбыз. Менә 5 туптан кем нишәнне кертәчәк, шулаймы? Әйе. Башлап кара. Итек беренчесе. Юк. Тагы 4 попытка. Икенчесе бар. Берне кертте. 3. Юк. Тагы 2 попытка. Юк. Һәм 5 попыткадан 4 тупны кертте безнең Булат Байрамов. Икене. Хәзер мин. Булат Майкл Джордан мәктәп чемпионы. 1-дән 1. Әйдә, 2-дән 2. Фантастика. Күз тиде, 3-дән 2. 4-дән 2. Тагын синең шансың бар мине җиңәргә. Эх, 2-гә 2. Боевая ничья. Бай Булат сильнее обезьяны. Монда что язган русча? Докажи, что ты сильнее обезьяны дигән. Бик озак чыдый алмадан кебек. Көтүгә чыктык һәм инде Булат Байрамов белән сыерларны куачакбыз өйгә.
Кызылы ераккарак җибәрә инде. Менә узган сайын каушап тора. Менә хатагын бер попытка иде. Башладык. Булат Байрамовны фотога төшерәләр. Мин дә әллә кем булып басып торыйм әле. Булат Байрамов. Бу 3нче малайның ни өчен җиңгәнен беләсеңме? Чөнки ул 2 шар белән уйный, кара. Айда без һәм менә икебез дә 6-га басабыз, име икебез дә. Нигә җиңгән дип өстерен җиңәргә тиеш. Киттек. Ярар, киттек. Ikkiga bir. Onga җиде. Болды бу. Онга җидәлегә безнең гомум исәп күпме? Үгездә мин җиңдем. Ака, шот 1-1. 1-1. Ярар. Кызыллар җиңде. Кызыллар. Зәңгәрләр әз генә артта калды. Зәңгәрләр. Ләкин шулай гомум исәп 2-1ме? 2-1. Шушының 0.5 мин Булат Байрамовка бирәм һәм 1.5 бездә дуслык җиңде. Менә бераз гына ял итеп алдык хәзер инде. Хөрмәтле Адаш абзый, сөйләп җибәр, ничек кәефләрең, ничек хәлләрең соңгы арада ниләр белән мәшгульсың? Соңгы араларда җәй ае бит инде. Кояш чакыру белән мәшгуль. Көндә иртән торам да күккә карыйм, яңгырлы күккә, кояш чык. Майлы бутка бирәмен, майлы бутка. Син беләсең дәвамы ниме? Базарда, анда һәм Казанда дип без үзебездә Казанда торабыз. Ләкин юк, соңгы арада җәй ае, атна ахырында, мен уртасында да бик күп төрле бәйрәмнәр, мероприятия дигән була безнең, туй мәҗлесләре, никах мәҗлесләре гөрли. Бик актив рәвештә яшьләрне өйләндерәбез дип әйтәм инде. Туй мәҗлесләрен алып барабыз. Һәм төрле чараларда катнашабыз. Шулай ук әле күптән түгел генә Ләйсәннең туган үскән авылында дип әйтик, Мөслим районы Чакмак авылында концерт куйдык. Безнең коллегалар белән бергә. Менә шундый әйберләр һәм балалар белән әлбәттә, балаларны тәрбиялибез, үстерәбез. Төрле җирләргә җиртәбез. Ләйсән шулай балаларны Мәскәүгә барып кайтты. Әле олы кызы бәйтәм беренче, икенче кызларның, олысы белән уртанчысының Мәскәү күргәннәре югы. Һәр хәлдә башка Питер шәһәрләрендә булсалар да инде кадәр диңгез буенда ял иткәннәр булса да, Мәскәү күргәннәр юк. Чөнки безнең Россия башкаласы Мәскәүне күрү теләкләре бик зур. Узган елда вәгъдә биреп алып бара алмаган идек. Менә быел ул хыял чынга ашты. Алар 2 көндә шундый кыска гына визит белән 2 көндә бик күп урыннарны күреп өлгерделәр. Ни өчен? Чөнки мин әти кеше 3нче баланы алып калдым. Әйе, шулай. Әгәр дә бөтенебез дә бергә барган булсак, 5 кеше, аны хәтта урын карап өлгерә алмаслар иде.
Менә гомумән алганда Ләйсән белән ничек Ләйсәнең хәлләре имансын инде әйтеп киттем. Менә яңа бу инде иҗат ягына килгәндә яңа дуэтлар кайчан булачак әле сезнең? Яңа дуэт чыкты һәм Сын беләбез я, аннан да яңарак. аны да яңарак заказ бирелгән. Дуэтлар кирәк, чөнки халык тарафыннан күзәтеп карап барабыз. Дуэтлар бик яхшы кабул ителә шулай. Халык бик ярата инде бездә. Бездә шундый менталитет, мәхәббәт турында җырлар, ярату, сөю, сөелү, шулар турындагы җырлар һәм дәртле җырга ничектер күбрәк мохтаҗлык сизелә. Спрос дип әйтәбез инде без. Һәм менә шундыйрак җырлар яздыру, иҗат үстендә эшлибез. Һәм әле моннан тыш без үзебезнең җырларны моңарчы ничектер нигә эшләмәгәнбез, я кул барып җитмәдеме, юкмы? YouTube каналында үзебезнең каналны шулай монетизация белән шөгыльләнәбез. Мәшгульбез дөресрәге. Һәм шулай ук интернетка үзебезнең җырларны рәсми рәвештә iTunes-ларга, Google Play, Барлык платформаларга, димме? Музыкаларга кертәбез, үзебезнең җырларны үзебез теркәлеп. Үзебез теркәлеп, анда шулай ук бик җиңел процесс түгел икән, ул бик нык мәшәкатьле, бик катлаулы процесс икән. Кемнәр моны эшләгәннәр беләләр, кемнәр эшләмәгән, эшләсеннәр. Хит нинди дә булса, белмим, ул синең җырың икән, бөтен хокуклар синдә икән, ул сиңа эшләргә тиеш, танытырга тиеш сине. Һәм нинди генә булса тиен китерсә дә ул сиңа файдага. Шул тиенгә син тиеннән сум җыеп, сумнан 10 сум җыеп, 10 сумнан инде 100 сум җыеп син яңа җырга ул 100 сумыңны кертә аласың. Хит бер нотасына булса да. Шазамда бармы әлеге җырларыгыз? Шазамга да кертәргә кирәк моны. Менә мәсәлән радиода бар икән име. Нинди җыр микән бу дип Шазамны кабызасың да, Шазамны инде Ләйсән Гамәева Булат Байрамов дип бик матур гына итеп китереп чыгара. Миннән сын белмидем Булат каралы, рәхмәт аның өчен. Моны Шазамга үзенә кертергә кирәк, әме җырны. Тагын беләсеңме, тагын бер кичкенә әйтә, татар Шазамын уйлап чыгарасың, һәм инде татар Шазамының уйлап чыгаручы син буласың. Ярар. Сиңа ничә процент моның өчен бу идея? Камераларын сүндергә сөйләшербезгәме? Менә бер җырга килгәндә теге сезнең бер яңа дуэт чыкты бит инде, андан ничектер ул теге роботлар белән әллә син бар әллә син бар әллә дигән. Бу клип, Бу клипның идеясе кемнеке иде? Менә ни өчен шулай итеп теге роботлар шикелле бит инде, даймы? Дөрес аңладым бит инде. Курчаклар. Курчаклар инде. Кемнең идеясе иде? Идея бергәләп килгәндер, инде яшерен батырын түгел, бу клип TMTV Production белән бергәлектә төшерелде. Һәм инде аның идеясы да Лилия Кадыровадан иде. Хәзер TMTV Production җитәкләүче. Без аның белән инде бик күп клиплар төшердек, бик күп проектлар эшләдек заманында. Идеясы да аныкы, һәм төшерелү әлбәттә, һәм монтаж Илдар Мөхәммәтшин аның төшерүдән бигрәк без аны бер көндә төшердек, монтажы авыр булгандыр дип уйлыйм. Чөнки ул тулаем храмакта иде. Храмак зеленканы аңлый да нәрсә икәнен. Анда бөтен нәрсәне ясарга туры килә. Ничек ясап бетергән ул, ничек эшләп бетергән? Мин әле һаман да аңлап бетерә алмыйм. Менә ул Илдар молодец монда. Һәм инде әлбәттә режиссеры. Менә иҗатка кагылган тагын бер сорау. Озакламый безнең яңа концертлар сезоны килеп җитә. Әзермесез хатын плюс ир тамашасын янәдән безгә яңартып күрсәтергә? Әзер без инде яңа елдан соң февральның башында көндәй алып куйдык. Алла бирсә, яңа программа өстендә эшлибез. Бик тә чыгасы килә инде районнарга. Монда вакыт җитү белән әле баланың үсеп җитүендә телибез. Чөнки баланы калдырып китү үзенә күрә бер имтихан, үзенә күрә бер мәшәкать тә инде ул. Аны бит ышанып калдырырга да кирәк. Син берничә көн өйгә дә кайта алмыйча йөрергә тиешсең. Шуңа күрә баланың инде без үсеп ныгуын телибез. Ныгуын дип әйтәм инде. Менә калдырырлык булсын берничә көнгә. Һәм Алла бирсә, концертлар белән чыгып китәргә исәп бар. Менә беләсеңме, синең күптән сорыйсы килеп йөри. Бассейн куйдыгызмы инде яки һаман шул бочкага гына кереп утырасызмы? Аллага шөкер, ул бочка булды әле ул. Мине танып калган кая барсам да соралар. Бочкаң ни хәл анда дип. Килеп шумсак буламы дип. Бочканы шуның өчен алган идегезме яки инде башка кулланыш өченме? Юк, әлбәттә, ул су сибер өчен алган бочка иде инде ул. Мин базардан сатып алдым әле. Мин аны гел чист тартып торам, җавап, мәсәлән, теге бер полив бетә. Башкада су кими, мин аны жуам, үзем чүпрәкләр белән, үзем теге башка кереп китеп, әйме? Кереп китеп, чүпрәкләр белән чист тартып чыгам да, чиста яңа су тутырам. Чөнки, мәсәлән, нәрсәдер изеп алдың анда, алма изеп алдың.
Кыяр эзеп алдым, помидор эзеп алдым, кишер. Әллә кая барып кранга су агызасы килмеш, шунда бышка гына шалт жуып алдым да. Ашый башладым. Элек бит авылда бигрәк теге ыштанга гына сәттә директә ашый дирек. Монда су да бар. Ул су чиста тора һәр вакыт. Һәм берсенә шулай истекеннәрдә инде. Әйдә кысытабыз дә шумабыз монда дип. Шулай кинәттән генә башка килгән әйбер ул. Әгәр дә көннәр эссе булган булса инде бассейнда алырга идек. Ләкин үзең күрәсең инде җәй булды. Шуңа әле ярый бассейн алмаганмын дим. Әле ярый һава торышы шундаймы, безнең акчаны яңа калдырды дигән име? Шо дисәк тә була. Һава торышы экономиясы бераз гына. Ничек гомумән балаларыгыз нихәлләрдә? Зәйнәп сөйләшә башладымы әле, җырлый башламадымы? Җырга, музыкага тартымы бик зур. Берәр менә көй ишеттеме? Шундук аның үзенең бар махсус хәрәкәтләре шулай. Без әйтәләр инде арт санын селкетә башлый дип, менә шулай. Селкетә башлый, нидә ритмга бии башлый һәр вакыт. Хәтта менә булай музыка белән дә илля ла дисәң дә инде аның менә баян килгән. Һәм берсендә баян алдым да әпипәне уйный башладым. Әпипәне уйныйм бии инде. Бии үзенең хәрәкәтләрен. Алдына күбәләк уйный башлаган идем, салмаграк әйтеп тә. Миңа килеп дип баян. Әпипәне уйный башлыйм. Башка кигә күчәм, салмак кигә. Тагын кайф үзгәрт миңа карый. Баянны селкетә башлый. Әпипәне уйныйм, яхшы. Менә баян килгән, җырга әйтәм бит тартыла, бик яратам. Шундый ритмичный җырларны. Ритмичный булса апалары белән бийләр, мәш киләләр инде. Менә Сүзләргә килгәндә, әттә, әннә, апа, абба дигән сүзләре инде бар. Бер яшь икәндә күрсәтә, хәзер колакларын да күрсәтә, күзләрен дә. Менә шулай бит әле шулай ук Җиһан Гәрәевләр гаиләсендә сез бит шулай бит Җиһан Гәрәевләр гаиләсе бит ниме? Тагын бер булачак матур җырчы булачак алиме үсеп килә, юк дөрес әйтмәдем. Шулай гали менә Җиһан Гәрәевләр гаиләсендә якты йолдыз да балкып килә бит әле безнең ниме? Ничек анда Таңсылның хәлләре? Ул инде вокал белән төптән торып инде чынлап торып шөгыльләнәме яки инде бу хобби гына аның? Вокал белән ул музыка мәктәбенә йөри, вокал классы буенча аның тагын менә 1 ел калып бара. 1 елдан инде чыгарылышы булачак. Соңгы ел дип әйтәм мин. Һәм алар бик ныклап конкурсларга әзерләнәләр, үзләренең укчысы белән, инде үзенең укчысы белән. Үзе идә шөгыльләнә, җырлар җырлый. Кайбер җырларның менә минусовкалары Нидерландда, хәтта инде джаз, блюз җырлый. Аның хәтта минусовкалары юк, ул аны YouTube'тан куеп, шулай кушылып җырлый компьютер алдында. Һәм кайбер чиракта үзе дә үзен Instagram'ына яздырып төшерә. Әле күптән түгел шулай эшли башлады. Дип әйтәгәмдә, менә безнең дә төнге музицирование әле җәйкән ул лагерьларда булып, бераз гына тукталып торган, яңадан башларга исәп, бу төнге музицирование Ләйсәндә күреп, хәзер Ләйсән татарча җырлар өйрәтә. Әле күптән түгел уракчы кызны җырлаганнар иде. Һәм Ләйсәннең инде шулай үзенә шулай бурыч куйды, бала белән атнага бер, һич югы 2 атнага берәр татар халык җырын яисә безнең классик композиторлар иҗат иткән җырны яздырып интернетка кую. Янә торсын, үзе өчен дә бик яхшы, милләтебез өчен дә яхшы, үсеп килүче буын өчен дә, Instagramда күрсәтеп баручылар өчен дә бик яхшы минемчә. Җырласын, мин дә каршы түгел. Һәр хәлдә аңа үзенә инде инглиз җырлары күбрәк ошаса да. Шуны Instagram'dan күреп беләбез, инде бит инде бергә син гитарада уйнап, ул җырлап, шундый язмаларны күргән идек без. Менә мин бит инде сиңа хәзер бүлдереп әйттем, Шазам турында бер идея әйттем бит әле, хәзер мин тагын бер идея әйтәм, менә үзегезнең концертларыгызга Таңсылу белән дә дуэт җырласагыз, башкарсагыз, бөтен тамашачы ятып китә инде, менә беләсезме? Ничек уйлыйсың? Таңсылу безнең концертларда катнаша башлады инде, менә әле узган елгы концертта ул чыгыш ясады, инде аерым җырчы буларак. Дуэтларны минем уйламча кертергә кирәк, кертербездер. Һәм моннан ары ул безнең һәрбер концертыбызда да катнашыр дип уйлыйбыз, Алла бирсә. Үзенең теләге бар, без дә моңа каршы түгел. Һәм әле хәтта бәйрәмнәрдә дә сырый башладылар. Безнең туй мәҗлесендә кызыгыз да килеп җырласын әле дип. Без аны күзәтеп барабыздыр, күп кешеләр шулай әйтәләр, біз кызыгызны күзәтеп барабыз. Җырлавы бик ошый. Әгәр дә дисклары булса, мин аны нигә машинага яздырып, флешкага яздырып, машина тыңлап җырлыйм дип әйтәләр. Тавыш тембры матур дип.
Менә Булат сен береме хәзер Булат? Или просто Булат. Ну булай мин сиңа Булат абый дип әйтәм инде, мен монда гына Булат дип әйтәм инде. Сине бит инде без менә бөтен халык Татар радиосының алып баручысы буларак хәтерләйме. Хәзер инде Экс алып баручысы. Шулай ук бүгенге көндә Татмоство каналында тәмле көрәш тапшыруның алып баручысы. Әйтәле, әнә тыңда безгә карап торалар әле, кстати. Әйтәле, җырчы һөнәре ничек барлыкка килде синең тормышыңда? Менә шушында бераз гына арткарак китеп алыйк. Җырчы һөнәре дип әйтергә кирәк, мин музыка факультетында укыдым. 9-сын беләбез әйе. 9-нчы сыйныфтан соң Арча педагогикатына кереп, анда инде без хорда җырлый башладык. Анда без инде безнең атна саен бар шундый капустниклар, безне бит әзерләделәр мәктәпләрдә, мәктәптән тыш чаралар алып баручысы. Әйтәләр бит әле вне школьные мероприятия дип әйтәбез. Вожатыйлар, элеккеге вожатыйлар инде хәзер инде аның башка исеме бар бугай, менә шундый педагоглар әзерләп, педагог организатор безне әзерләделәр. Шуңа безгә атна саен аудитория алдында нәрсәдер сөйләү, скетчлар ясау, шулай ук үзебезгә җырлау мәҗбүри иде. Гитара уйнап җырлаулар, шунда чыгыш ясаулар шунда ук башланган минем Арча педагогикаты сәхнәсендә. Аннан соң инде мин Казан дәүләт педагог университетына укырга кердем, музыка факультетына. Анда без инде шулай хорга йөрдек, Ләйсән белән бергә хорда җырладык, шунда таныштык инде бергә укыганда. Анда Миңлегалиев классына йөреп, анда шулай җырларга өйрәнеп, әнинең, мин хәтерлим әле, әнинең юбилее иде. Нәкъ шул вакытта мин анда укыганда дип әйтик. Мин әнинең юбилеена баянда уйнап бер җыр өйрәнгән идем. Әнинең җылы кочагы дигән. Һәм аннан соң радиога керү, эшли башлау, аннан соң Ләйсән белән танышу һәм заманында менә проект чыкты. Менә инде килеп җитәм, проект бу көе русча, сүзләре татарча. Ягъни перепевкалар. Атырасың, әле Кара Бумира хәтле күпләр белмим, мин әле иң беренче җырым Верка Сердючканы перепевать иткән идем. Ягъни ай читта дрита бию күңелле дип. Ай читта дрита минем белән биемнәр шундый. Шал заводный җырларны аны беркем дә белмәде. Мин җырлаган. Һәм шулай ук Ленинград группасының ВВ Ленинград җырында мин җырлаган идем. Аннан соң инде менә Кара Бумир дигән җыр, Кара Бумир җырын хәтта федераль телеканаллардан килеп төшерделәр, минем турында репортаж. Ул инде бөтен җиргә танылды, хәтта Серегага да күрсәткәннәр. Бу җырны башкаручыга менә Казаннан бер җегет синең җырыңны татарча җырлаган дип. Нәрсә уйлыйсың бу турыда? Менә. Улар сөйләйм инде. Яра җырласын иде. Ну, мәгәрәҗен килеп куйса ярыйдыр дип. Начар булмас иде. Мәгәрәҗә әле һаман да бирелмәгән Серегага. Сен менә бурыч итеп уйлыйсыңмы? Бурычым булып калып йөрә. Бер эш атсам күрсәм мин аңа әйтермен, исенә төшерәмен. Менә бит инде син беренче ничек булды? Син беренче җырчы булдыңмы, алып баручы булдыңмы? Иң беренче кайсын башладың? Юк, башта мин алып баручы булганмындыр. Алып баручы, аннан соң җырчы, аннан соң менә әйтеп бетермәдек без. Ләйсән бит вакытта җырлый. Аннан соң бер шундый матур җыр килеп керде дә. Бу инде җаныкаем җанашым дигән. Ләйсән әйтә, дуэт барак җырлап карыйбыз дип, ул тәкъдим ясап. Менә шулай итеп җырлап, ул җыр бик нык уңышлы килеп чыкты да. Аның өчен хәтта Алтын Барс премиясе бирделәр. Ул 2010 елның менә күзалына китер. Мин радиода эшли башладым 2001 елда. Әле җырчы буларак танылган 9 елдан соң гына. 2010 елда менә шул җыр өчен безгә Алтын Барс бирделәр. Елның иң яхшы дуэты булып табылды. Аннан соң китте әле. Бик күп дуэтлар, аннан соң чыга башладылар. Шуннан китте инәләр. Попёрлы дип әйтәбез әйе. Менә шушы җырчы алып баручы һөнәренә өстәп тагын бит әле син музыкант таймы, баянда уйныйсың, гитарда уйныйсың. Менә бик күп кеше кызыксына тагын ничә музыкаль уен коралларын җанландырасың син? Фортепианода бер-ике көй беләм, уйный беләм. Гармонда өйрәнеп карадым, вакыт кирәк. Авыр җиңелрәк инде анда. Аның бит төймәләре азрак, баянныкына караганда. Баянда 3 рәт дигәндә 2 генә рәт. Отырсам бәлкем җанландырып булыр. Мин аның инде принципын аңлыйм һәм мин һәр күп музыкаль инструменталар принципын аңлыйм. Чөнки минем музыкаль белемем бар, миңа ул җайлы. Ләкин мин баянда күбрәк уйныйм. Баянда уйныйм дип әйтәм инде үзем өчен генә. Балаларны бейтер өчен, балаларны җырлатыр өчен дигәндә гитара, барабанда бераз шакылтый беләм. Шулда Курай. Күпне гармош юк, курайда өйрәнмәдем. Курайда өйрәнмәдем. Әгәр дә YouTube'тан карап нитсәм, ну, бер атнада өйрәнергә мөмкин мин.
Беләсең, әйдә хәзер шу сорауларны читкәрәк алып куеп, бер кичкенә генә башка бер сорау бирәм мин сиңа, бу инде безнең үзенә күрә шундый рубрика. Беләсеңме ничегрәк булачак? Беләсеңме ничегрәк? Мин сиңа хәзер бер сорау бирәм, бер сорау. Ул үзенә күрә авырда сорау, җиңелә сорау, ләкин син аңа җавабын белсәң дә син җавап бирмисең аны. Беләсеңме кем җавап бирәчәк? Алабыз синең телефоныңны, шундан кемне шу сорауга җавап бирә дип уйлыйсың, бирә ала дип уйлыйсың, шуңа шалтыртабыз, шуннан сорыйбыз, әгәр дә ул дөрес җавап әйтсә, бездән сиңа бүләк. Ничек син, әзерме? Әйдә, әзер. Менә беләсең, менә шундыйрак бер кызыклы гына сорау, сорауга сорау инде бу, Синең уйлавыңча, кайсы сорауга уңай җавап биреп булмый? Кайсы сорауга уңай җавап биреп булмый? Мин беләм җавабын. Беләсеңме? Ну, белсәң дә, белмәсәң дә, хәзер шалтыратырга кирәк. Әйдә, ал телефоныңны. Синең телефон номерларыңны менә ничек уйлыйсың, кем җавап бирә алыр микән? Бу сорауга. Так, уйларга кирәк дип. Менә хәтта монда карый, менә иң соңгы. Җыганнарда менә мин Ирек исемле җегет белән сөйләшкәнмен. Булат, бу син бу. Так. Менә әйдә ракет мибез. Ирек дигән, Ирек Фатихов дигән кешене беләсеңме син? Ирек Фатихов җырчы алып барышмы әле ул? Җырчы. Реклама киттең дә монда хәзер. Әйдә шалтыраты Иреккә ул Балташ егете Исмәил егете беләм мин аны. Беләм. Әйдә, ярый, громкая куй. Менә шулай дигән, без дигән шоу бездә дигән шура без дигән шундыйрак сорау. Ага. Алло. Ирек. Сәлам, каралы. Монда ха шоу без тапшыру төшерәләр, әйме? Шоу без тапшыру төшерәләр, шоу без. Шоу без, син шоу бездә хәзер. Татмус ТВ телеканалында. Хәзер тыңла, мин сиңа бер сорау бирәм, син шул сорауга җавап бирәме? Монда безнең съемка бара. Кайсы сорауга уңай җавап биреп булмый? Әйе дип булмый. Нинди сорауга? Әйе, нинди сорауга әйе дип җавап биреп булмый? Әйе. Ну, бар дип бик юк инде. Ирек. Нуршали белмисең инде. Мин беләм. Молодец, син йоклыйсыңмы дигән. Молодец, молодец. Дөрес әйттеме? Чынлап та. Ну, бездән сиңа бүләк нинди бүләк икән? Бирәсәкләр менә рәхмәт Ирек, яме. Ирек белән бүлешерсең шушы бүләкне. Рәхмәт Ирек, саулашам. Менә шулай. Синең фикереңчә нинди җавап туры килдеме синең уйлавың буенча? Мин дә шулай уйлыйм. Бүләккә килгәндә бүләк безнең бүләкне әлегә стер итеп калдырабыз, Яңа сезон башлангач, син дә аңлаячаксың ул бүләкне. Безнең тамашачыларыбыз да аңлаячак. Менә күреп торырсың, менә әйтте диярсең, яме? Карар. Рәхмәт. Алга таба дәвам итәбезме? Әйдә. Менә без синең белән уен кораллары турында сөйләшкәнек бит инде, Шулай ук Instagramда күреп белдем, карадым, Ләйсән шулай ук колына баян тоткан, үзе уйный, үзе җырлый, үзе көлә, Бу нәрсә шулай ук син өйрәттеңме баянда уйнарга? Юк, Ләйсәннең үз укытучылары бар иде. Минем үз укытучыларым, аның үз укытучылары, ул музыка мәктәбенә баян классы буенча йөргән, аннан соң Лениногорск педагог көллияте булганмын, училищесында шулай ук баянда һәм шулай ук Казанга килгәч тә ул безнең атаклы музыкант, композитор дисәк тә була, баянчы Рагды Халитовта баянда укыды. Баян дәресләрен алды Казанда. Ул баянист, баянчы. Һәр хәлдә шулай ук баян кулына тотканы булмаса да инде. Бик сирәк кенә. Менә мин әйтсәм, шул кызык-мызык төшерер өчен генә инде. Аңа күбрәк үзенә фортепиано инструмент ташый, пианино. Ул пианино да миннән күпкә яхшырак уйный дип әйтәм иде. Әгәр дә ул утырса, менә ноталарга карап, өйрәнеп, аның теге техникасы минекенә караганда күпкә яхшырак. Ул баянда да миннән караганда яхшырак уйный ди. Менә беләсең, безнең тамашачылардан килгән шундый бер сорау бар. Иң зур хыялы нинди микән Булат Байрамовның дигән? Ничек дип җавап бирерсең? Иң зур хыялы? Ой, монда теге ниләрчә җавап бирергә була инде, әйме? Шимбәләрчә яисә бик хәйләкәр татарларча теге. Мин мәсәлән, бик узын итеп җавап биреп булыр. Мәсәлән, теге үземнең оныгымның туенда 9 палубалы катер өстендә шулай Падранда урта диңгез уртасында дип
Үземнең шәхси вертолетымнан төшеп дип җавап бирмим, яңа җавап биреп тормыйм яме. Чөнки ул минем уйлап чыгарган сүз түгел, булай минем хыялым. Так, нәрсә икән ягым? Олимпийский, мөгаен. Олимпийский әлегә җитеп тора, аны Иң зур хыялларның берседер инде, әйме? Олимпийский концерт, Олимпийскийда концерт. Үзегез белербез алга таба, әйме? Бу хыял, ләкин бу хыял чынга ашыра ала бирсә менә. Амин дип, амин дип куябыз. Хәзер инде шушы Олимпийскийга киләчәк, Алла бирсә, әйме, тамашачыларыңа син үзеңнең зур рәхмәтеңне белдерә аласың. Менә микрофон үзеңә тапшырам. Рәхим ит. Әлбәттә, бик зур рәхмәт. Безнең иҗат артыннан күзәтеп баручы телевизион тамашачыларыбызга, гомумән тамашачыларыбызга, гомумән татар халкына концертларга йөрегез. Мин әйтмим, бу артистны кына мөмкинлегегез булса, үзегез яраткан, үзегез хөрмәт иткән һәрбер җырчының, артистның концертына йөрергә тырышыгыз. Әйдәгез, җырмыңнан аерылмыйк, балаларыгызны концертларга алып килегез. Татарча сөйләшегез, татарча фикер йөртегез. Күбрәк татарча контент булдырыгыз. Шул ук Instagram буламы, YouTube буламы. Без үзебезнең татар телен үстерергә һәркемне үз өлешен кертергә тиештер. Менә вак берничә өлеш кертсәк тә, берничә шундый вак өлештән инде ул зур өлеш җыела, зур өлештән өлеш бәлешкә әверелергә мөмкин, бәлеш аннан соң зур бер Гиннес рекордына керә торган шулай бер ризыкка да керергә мөмкин дип әйтәбез. Әйдә тагын нәрсә эстәп әйтәсе килә? Дус тату яшик, матур яшик, җырлар тыңлыйк, клиплар карыйк, һәм инде Тат Муз ТВ телеканалын һәр көн сайын күзәтеп барыйк. Бу телеканалны сүндермәгез, яма дуслар. Һәм шоу без шулай тәмле көрәш тапшыруын карагыз. Беләсез мен өчен сүндермәгез, чөнки яңа сезоннан тәмле көрәш тапшыру башланып китәчәк, аны алып баручы Булат Байрамов сезнең белән булачак. Әйдә бүгін Булат, рәхмәт килгәнеңә. Менә хәзер инде камералар үзенә Булат абзый дисәм булаймы? Иҗатыгызда зурдан зур уңышлар теләп калабыз, яме? Һәр вакыт шулай итеп безне матур җырлар белән, матур клиплар белән, матур тавышларыгыз белән сөендерегез. Һәм инде яңа сезонда очрашырбыз, яңа сезонда шоу-биз тапшыруында шулай көтеп калабыз әле, яме? Һәм бүләгеңне алырсың бездән. Всё, алырсың киләсе сезонда. Всё, сөйләштек. Шоу-биз, без Йолдызлар турында барысын да беләбез. Бүгенгә пока-пока. Бу атнаның иң кайнар яңалыклары иде. Мин Фәннур Фатыйхов аларны сезгә түкми, чәчми җиткердем. Хәзер инде сау буларсак та була. Шоу-биз, без Йолдызлар турында барысын да беләбез.